Чыгарылышыбызны татар халкының күренекле шәхесләренә багышланган сәхифә белән дәвам итәбез. Бүген сүз Татарстанның һәм Башкортстанның халык артисты, халкыбызның яраткан, моңлы җырчысы Хәния Фәрхи турында. Күренекле җырчы 30 майда туган һәм аның дөньядан вакытсыз китүе республикабыз сәнгате өчен зур югалту булды. Хәния Фәрхи иҗаты белән Татар энциклопедиясе һәм Төбәкне өйрәнү институты директоры, профессор, академик Искәндәр Гыйләҗев таныштыра. Эстрада җырчысы, Татарстанның халык артисты Хәния Фәрхи, Хәния Фәхрел-Ислам кызы Биктахирова Башкортстанның Тәтешле районы Үрге Сәләй авылында күп балалы гаиләдә дөньяга килә. Анда җыр, моңга мәхәббәт әтисенең Тальянда башкарган халык көйләре аша тәрбияләнә. Кечкенәдән бәйрәмнәрдә теләп катнашкан һәм артист булу хыялы белән үскән кызның сәхнәгә юлы урау була. Мәскәүгә килгән татар артистлары белән очрашуларның берсендә Хәния дә катнашып, татар җырларын башкара. Бәхетенә тамашачылар арасында шагыйрь Гәрәй Рәхим булып, яшь талантны Казанга чакыра. Хәния Мәскәүне һәм андагы укуын калдырып, музыка училищесына керү нияте белән Казанга кайта. Ләкин имтиханнарга соңга кала. Аның сәхнәгә тартылуы шул хәтле көчле була ки, ул документларын театр училищесына тапшыра һәм Роберт Батулла курсына кабул ителә. 1985 елда диплом алып, Татар дәүләт драма һәм комедия театры актрисасы карьерасын башлап җибәрә. 1989 елдан Чаллы шәһәренең җыр һәм мәрхәмәтлелек театр студиясе артисты. Аннары Мәскәү өлкә филармониясендә концертлар алып баручы. 1992 елдан Бәйрәм театраль иҗат коллективы артисты булып китә. Хәния Фәрхи эстрада җырчысы буларак Бәйрәм коллективында таныла. Сәхнә өчен туган, сөйкемле сөяге булган җырчының вокаль мөмкинлекләре бу чорда тагын да ныграк ачыла. Эстрадада ул Хәния Фәрхи, соңрак Хәния Фәрхи Биктахирова буларак чыгыш ясый. Фәрхи псевдонимын әтисе исеменнән кыскартып ала. 2000 елда Татарстанның халык артисты дәрәҗәсенә ирешкән җырчының Бәхеткә түзеп кара исеме белән беренче альбомы чыга һәм тиз арада таралып бетә. 2004 елга Кышкы Шия дип исемләнгән икенче альбомы тагын да зуррак уңыш алып килә. 2006, 2008 һәм 10 елларда яңадан 3 альбомы, барлыгы 5 альбомы дөнья күрә. Җырчы Россиянең татарлар яшәгән барлык төбәкләрендә, Берләшкән Дәүләтләр Берлеге илләрендә, Бельгия, Финляндия, Хорватия шәһәрләрендә концерт программалары белән чыгыш ясый. Халык җырчысының гастрольләр географиясе гаять дәрәҗәдә киң була. Киң диапазонлы, көчле, кабатланмас тембрлы тавышка ия җырчының репертуарын татар халык җырлары, Татарстан һәм Башкортстан композиторларының музыкаль әсәрләре тәшкил итә. Ул шулай ук үз шигырьләренә язылган җырлар авторы да. Аның репертуарында 300-дән артык җыр исәпләнә. Хәния Фәрхи 1999-2000 елларда Казанда узган Төбәк Сандугач җыр фестивале, 2000-2016 елларда халыкара татар җыры конкурсы лауреаты була. Татар җыры конкурсында эстрада йолдызына тапшырылган алтын барслар саны 17-гә җитә. Гомеренең соңгы елларында Хәния Фәрхинең сәламәтлеге начарлана. Шуңа да карамастан ул сәхнәдән баш тарта алмый. Еллар үзенекен ала инде, сүздә юк. Әмма күңелең менә шушы бүгенге тормыш, яшәлгән тормышыңнан тәҗрибә җыеп, күңелнең үсүедер мага. Җырчының гомере 2017 елның 27 июлендә туган авылына әнисе белән күрешергә кайткан җирдән кинәт өзелә. Татар халкы үзенең тагын бер мәшһүр җырчысын югалта. Хәния Фәрхи Биктахирова Казанда Яңа Бистә зиратына җирләнә. Шагыйрь Разил Вәлиевнең җырчы турында түбәндәге хак сүзләрне әйткән иде. Хәния Фәрхигә иң зур бәяне халык бирде. 25 ел дәвамында иң популяр артисткаларның берсе булып кала алган икән, бу инде күпне сөйли.
Ханияны башкалардан айырып торган иң мөһим сыйфаты, кыйммәте ул аның халыкчанлыгы. Аның һәр җыры халык арасында таралып, халыкның күңелендә үз урынын тапты. Казанның Йолдызлар аллеясында җырчы ханым хөрмәтенә төшерелгән исемле йолдыз бар. 2021 елның октябрендә Башкортстанның Югары Тәтешле авылында Хания Фәрхигә һәйкәл куелды һәм җырчының музее ачылды.